Selam dostlar. Көз ашып yumганчы ямлы biraz салкынрак жай айы артта калды. Сентябрь bir сүзсез көзнең иң игътибарга лаек айларның берсе. Мул уңыш, яңа уку елы. Саны китсәң бихисап. Артистларыбызның җәйдән көзгә күчкәндә тормышларында нинди яңалыклар булган? Хит-парадта кайсы җыр уңышка ирешкән, кайсы аутсайдерлар рәтендә? Хәзер барсында ачыкларбыз. Эфирда топ клип тапшыруы. Һәм мин Ирек Фатыйхов. Традиция буенча тапшыруыбызны бу атнада хит-парадтан төшеп калучы клип белән башлыйк. Кемгә сез җибәргән тавышлар көрәшне дәвам итәргә мөмкинчелек бирми? Карыйбыз дуслар. Хәзер резидентны каршы алабыз. Яңа клип хит-парадта узак тора алырмы? Барсы да сездән тора, хөрмәтле дуслар. Шуның өчен тавышларыгызны кызганмагыз. Kişi bәхетен эзли, шын мәхәббәтен көтә. Саф йөрәкләр таба ала, тиң ярының нәрдән дә. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Туган таңны елмаеп, каршы алып сөйені, күңелдә ачу сакламый, яши кичерә белеп. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Бәхетле булсаң, бүлеп бир, бер өлешен дустыңа. Бүләк иткән саен бәхет, сиңа да арта бара. Бәхетле булу серләре, күп түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк җирдә. Түгел гади генә. Яратып һәм яратылып, яшәргә кирәк
Кемдер 1 сентябрьдә беренче тапкыр мәктәпкә укырга бара, Әдилә Нигъматуллинаның кызы Сәфинә балалар бакчасына йөри башларга уйлап тора. Шуның өчен бик әзерләнә. Җәй эчендә нык үсеп киткәнлектән гардеробын да моданың соңгы трендларына туры китереп яңартып алган. Нишәдәсең, артист баласы матур күренергә тиеш. Ә хәзер Дилә Нигъматуллинаның шул да җитә клибы өчен тавыш бирәбез дуслар. Клипның коды 114 саны. Йөрәгемнең серләрен җырга үрәм, хәтта җил тынып көйләрен тыңлый. Синең дә сөюте яна сизәм, шуңа йөрәк түзә көтеп талымый. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгемне ишетеп ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Син дөньяда бар дигән тик бер уйда, сагыш салкыннарында җылыта. Иннәргә төшкән тормыш сынаулары, җиңеләеп киткәндәй шул чакта. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгемне ишетеп ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Сандугач тавышын таңда ишетсәм, синең моңнарыңны күңлем таный. Шын мәхәббәт гомердә тик бер килә, аның көчен язмышта җиңә алмый. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгемне ишетеп ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгемне ишетеп ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Йөрәгемне ишетеп ачып килсен килгәнә. Яннарымда булгана бәхеткә, шул да җитә. Көз көне җиттеме, көннәр салкынайта, яңгырлар ява. Сәламәтлеккә аеруча игътибарлы булырга кирәк. Шуның өчен сәламәтлеген тикшерер һәм иммун системасын ныгытыр өчен Лияна Габдрахманова профилактик клиникага йөри. Шулай ук әлеге атнада ул Кытай теленә укый башлаган. Тиздән Хайн Чанвайн дип сөйләшә башлаячакмын. Бәлкем шул телдә җырлау теләге дә уяныр ди Лияна.
Siz dostlar, Lia'nı Qitaycha jırlay başlagancha, onun Tatarcha jırı için tavuş verip ülgürügüz. 1320 nomerine Top Clip %16 sanın yazabız da SMS yollayız.
Top klip әкренләп тизлек җыя башлады. Әлегә рекламага бүленеп алыр. Ландыш Нигъмәтҗанованың тормышында артык зур вакыйгалар күренми. Барлык вакытын балаларына багышлый. 3 ай ял иткәннән соң улын балалар бакчасына илткән. И бушап калды, кай вакыт сагынып та җибәрәм ди. Алда Ландышны 18-19 сентябрь көннәрендә филармония концертлар залында театраль солянка көтә. Шуның өчен репетициялар, костюмнар өстендә эш Ландышны көтеп кенә тора. Хәзер биклә мине күңелеңә клибы өчен тавыш бирергә була дуслар. 13:20 номерына топ клип 115 санын язабыз да, SMS юллыйбыз. Näle bulayım diye pislik Qalar idim min sening Ko'nglingda beklane meni beklab qo'y Ko'ngling turlarina Birer istalik bo'larmi Sog'inib suylaringga On 17-18 ноябрь көннәрендә Люция Мусинаның филармония концертлар залында концертлары көтелә. Шуның өчен яңа концерт программасы өстендә әзерлек бара. Шулай ук 1 сентябрьгә ул 2 укучы әзерләгән. Улы Айрат 8 сыйныфка барган, кызы Миләүшә 4-кә. Менә шундый күңелле мәшәкатьләр дуслар. Хәзер Люция Мусина башкаруында Эх дөнья җыры өчен тавышларыбызны кызганмыйк. 13:20 номерына топ клип 112 санын язабыз да, SMS юллыйбыз.
kadar dünya sandı baştay keşkünede Laşın kuş gibi zorda ey dünya aziz dünya tatlıdan tatlı dünya başımın dip yürgenlerinin başını yedirgen dünya ey dünya aziz dünya tatlıdan tatlı dünya başımın dip yürgenlerinin başını yedirgen dünya Ey dünya fani dünya kadrin bilir dünya sana doğaş kübük sayarıyda kıska şey kübük uza ey dünya aziz dünya tatlıdan tatlı dünya başımın dip yürgenlerinin başını yedirgen dünya ey dünya aziz dünya tatlıdan tatlı dünya başımın dip yürgenlerinin başını yedirgen dünya Ey dünya sırrı dünya Mengü oşulmaz dünya Bar nersege boş bulup da Bizge boş bulmaz dünya Ey dünya aziz dünya Tatlıdan tatlı dünya Başımın dip yürgenlerinin başını yedirgen dünya Ey dünya aziz dünya Tatlıdan tatlı dünya Başımın dip yürgenlerinin başını yedirgen dünya Başımın dip yürgenlerinin başını yedirgen dünya Başını yedirgen dünya Тапшыруыбызның нәq уртасына килеп җиттек. Алда безне клипларның каймагы көтә. Шират Рафаэль Латыповка да килеп җитте. Аның гастрольләрдән кайтып кергәне юк. Әле шушы араларда тормыш иптәше Дина ханым белән тора башлаганнарына 30 ел булган. Балалар, туганнар, коллегалар барсы да котлады ди Рафаэль абый. Сез дә үзегезнең теләкләрегезне "Сөям сине" клибы аша җиткерә аласыз, дуслар. Буның өчен бары тик 1320 номерына топ клип 117 санын язып, SMS хәбәрләр җибәрергә генә кирәк. Elleğinde sizmedin Seni közlep yürgenim Durğızdan ütken sayın yanaradır kisilerim Seni kürgeç gözlerim asulandı yüzlerim Siyen diyen sözlerimle kabul üçü sigenim Bilseydi yüreğim sin dipkimde dipkenim Siyem seni sigenim Seni kürgeç gözlerim asulandı yüzlerim Siyem diyen sözlerimle kabul içi sigenim Sen iyiydi yüreğim sin dipkinde dipkenim Siyem seni sigenim Musu benim günlerim Yalnız kalsam sigenim
degan so'zlarimni qabul etchi suyganim bilsang edi yuragim sen dipkinda tepganim suyam seni suyganim seni ko'rgach ko'zlarim osulandi yuzlarim suyam degan so'zlarimni qabul etchi suyganim bilsang edi yuragim sen dipkinda tepganim suyam seni suyganim Şımbakşağa suyganim Tınla köngül sirlerim Şın köngülden aytam sina suyam seni suyganim Seni ko'rgach ko'zlarim osulandi yuzlarim suyam degan so'zlarimni qabul etchi suyganim bilsang edi yuragim sen dipkinda tepganim suyam seni suyganim Seni ko'rgach ko'zlarim osulandi yuzlarim suyam degan so'zlarimni qabul etchi suyganim bilsang edi yuragim sen dipkinda tepganim suyam seni suyganim bilsang edi yuragim sen dipkinda tepganim suyam seni suyganim suyam seni suyganim Sentyabr ayı Liana Xismatulina için vakigalarga big boy. Onun big yaratgan bir tuğan apasının tuğan günü hem şol uq ayda abisinin toyu kütülayken. Şunun için beyramlarga әзерлек big güçlü bara. Hit paradga kelgende Liana onda big oңышлы чыгыш ясап килә. Siz onun hälin tagında yaxşırta alasız dostlar. Bunun için 1320 номерына top klip %9 sanın yazıp big күп itip SMS haberler yollarga gana kerek.
Сенде ұлыт минем yürekte Süyüğümden мәңгі тоқтамайым Yolğuz қалсам havalarga qarayım Zatıp qalam ketken qozlarını Kimge söyleyim indi kimge bereyim Көңелімде ерткен назларына Yolğuz қалсам havalarga qarayım Zatıp qalam ketken qozlarını Kimge söyleyim indi kimge bereyim Көңелімде ерткен назларына Kimge söyleyim indi kimge bereyim Көңелімде ерткен назларына Көңелімде ерткен назларына Бик тиздән без сезнең белән җиңүчеләрне дә ачыкларбыз. Тик аңарчы кыска вакытлы реклама. Бу аннада эчлектә ярыш аеруча кызу барды. Кайсы клип 3нче баскычта? Әйдәгез шуны белик. 1 сентябрь көнне Гүзәлем Азнакайга үзе укыган мәктәпкә чыгыш ясарга кайткан. Яраткан укытучыларын кутлаган, хәлләрен белешкән. Ә менә 2 сентябрьдан ул инде студент-очник. Көн сайын иртән торып бизәнәсе һәм яңа киемнәр киясе булачак. Продюсер һәм ире Салаватка тагын бер минус. Әле иртәнге ашны да хәзер үзенә пешерергә туры киләчәк. Салаватка сабырлык һәм түземлекләр теләп, Гүзәлем өчен тавыш бирәбез дуслар. 1320 номерда топ клип 113 санын язабыз да, SMS хәбәрләр юллыйбыз. Кояш кебек нурлы ниемә Багышлыйсым килә җырымны Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Алтын киңәшләрен бирергә дә Юлатырга һәр чак әзерсең Сау сәламәт булып яшә әни Дуга итеп теләк телим мин Сау сәламәт булып яшә әни Дуга итеп теләк телим мин Әни, кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны Күзләреңдә якты нурлар булсын Һәм сүнмәсен өмет чаткысы Рәхмәт сиңа барсы өчен әни Йолдызларның син иң якты
яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, әни. Йолдызларның син иң яктысы. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Бүләк итәм сиңа җырымны. Гүзәлия үзенең командасы белән Чувашия якларында концертларда йөргәндә, шул авылның бай колоритларын күреп, кинәт кенә башларында авыл көйләре җырына кавер төшерү фикере туган. Тиз генә сценарий язып, костюмнарны тапканнан соң, 3 сәгать эчендә әлеге шаян авыл көйләре 2 дигән клипны төшереп тә атканнар. Менә дуслар, яхшы җырга клип күп булмый. Ә хәзер топ клип хит парадында иң күп тавышлар җыючы клипның берсе өчен тавыш бирәбез. Гүзәлия, югалтасым килми. Клипның коды 111 саны. Худай биргән бәхетем, син гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер беттек. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма
Әлеге клип һәм аның җанатарлары бу атнада горурланырга тулы хокуклы. Чөнки беренче урын сезнеке. Күбегез инде аның кем икәнлеген аңлагандыр. Күптән түгел Элвин Грей Чувашияның Батыр һәм Комсомольский районнарында 3 концерт куеп кайткан. 3 концертта искитмәле аншлаг белән үткән. Элвин Грей кул ишарәсе белән генә кешеләрнең телефоннарын кабызган һәм залдагы караңгылыкны күп утлар бизәгән. Могҗиза! Ул хәтта Елама ярсыма клибын да шулай итеп беренче урынга күтәрә ала. Тик сезнең ярдәмнән башка түгел. 1320 номерына топ клип 118 санын язып, тавыш бирәбез дуслар. Aşmadı gammelge ant itib birişken vəğdələr yılama yarsıma sin üzün gayipli varsınma Bir kızgaныш тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Атна дәвамында яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз дуслар. 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан клибыгызның кодын язып, SMS хәбәр юллагыз, яисә tmtv.online.ru сайтына кирип, яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Шулай ук Instagram һәм ВКонтакте шелтәрендәге официаль төркемнәребезгә кирип, безнең белән бер дулкында булырга онытмагыз.
Келесі очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.